Яхшы. Буа районы Татарстанның қайсы яғында орнашқан? Жауабы жоқ. Сұрауын yazғандар жауабы жоқ. Татарша айтыңыз. Көньяк, Көншығаш. Точно. Точно айтам. Мен өзім де білем оны. Потому что. Көньяк, күнбатышында деп айттық ішінде. Буа районы нешенші жылда түзілі? Міне осы мен асырауларын жазған, еме жауабы жоқ. Нәрсе айтасыңыз келсе дұрыс деп айтам. Нешенші? 26 жылда де осы. Оқытушы. Филеус апа, сен оқытушыш. Қайсырыңды? Жоқ, кім біледі? Білсін, кім болса да айта ала ма? Қайсы олны қайтты ол 26-шы де? Соқ. Жоқ, дұрыс түгіл. Дұрыс түгіл. Буа районы нешенші жылда түзілі? 1920 жылға қадар Буа районы ол Сымбір езінде, Сымбір губернасы Буа езіне кіре. Район 1930 жылының 8 августында ұйыша. Міне тағын бір тоғыт ұшырашыға 8 августа. Неме? Юбилей. Тетюшский уезда саналған. Семберский түгіл 18 жылда Тетюшский уезд бұл. Тәтіш өзі Буа районына кірмеген еме тәтішек? Сымбір губернасы болғанды. Уезді жуалы. Бір заман біздің ауыл сұқ-сұл негіне кірген губернасы. Уездіні кірген. Тағын бір микрофон керек. Анда бек көп нелер. Яра, дальше. Бұл мен сізге информация дұрыс. Тарих информация. Бізге халық үлесі шеркеш. Тағын неде сұрауға бәйді? Тағын несі? Буа районы, подожди, районда неше ауыл бар? Бұл сұраулардың авторы Фирдәус Гатина, между прочим. Ол оқытушы, ол біле. Әйтіп қарағыз көп ме? Неше ауыл бар екен біздің районда? Мен тарих оқытушы түгіл. Езден қартап дұрыс. Буа районында 31 ауыл жерлігі, 97 тұрақ пункт бар. Олар қазір. Бұл қазіргі информация. Біздің көрші ауыл Тембай оғанда точно 2 арым орыс маржасы қалды, и все бітті дейді. Ол ауыл 2 жылдан біте. Міне бітті. Анда кішілер? Көзбейді біргіне жүрді. Тоже ол есепленер пока. Тағын нәрсе бар. 31 плюс 97. Құрметтіңіздер, бүгінгісі күнде Буа шәһәрінде неше мешіт бар? Қайсыңыз Буаға қайтқаны бар? Последний раз. Неше? Буа районында ауыллары білен бірге болайынды бұл? Буада неше мәшіт? Буаның өзінде неше мәшіт? Буа шәһәрінде деп сұралған бұл. Сұрау. Неше? 6. Қазір 6 ма? 5 деп менде информация 5. Буаның өзінде 5 мәшіт. Буа районында 97 мәшіт. Мұнда неге микрофон тие. Һәм ең популяр сұрау. Буа районында нендей газеті шығарыла? Мен де оқыдым ол байрақ. Нендей тіллерде шығарыла? Шуаш тілінде, рус тілінде, һәм татар тілінде. Қоя енді шуаштан башқа болсын. Біздің көршілер иншалла қамар еткен. Буа районында башыча татар мишерлер яши, 20% чувашлар, 13% рус халқы. Шуңа көре барыбызда үсіп-үснікілер.
Бусы безнең иптешләр. Име, Bittimi sorular? Сораулар бетте. Yarar yaxşı, давай. Халык санын сорап тормыйм, аны мен үзем дә белмим. Так, әйтем халық санын. Әйтәсеңме? 20-нче елдагы не бу перепис буенча. Перепис буенча Да, бу районда күпме халык яши, Да. халык саны. Да, мәйданы 1543,6 квадрат километр, шуның 9681 гектары урманнар алып тора. Так, һәм Мен Нурзида Не булмасын, шуашныкын бергә санасак була. Коя не сорауга җавап бирәтешим мен. Халык саны да. Буа районында 44,596 кеше яши. 44,000. Хойр, Ярым. кенәриме, җәмәгать. Алсу, миндә программа юк, дальше нишлибез? Ага. Хөрмәтле дуслар, әйдәгез әле. Мәртәбәле якташыбыз Әлфия апага. Әлфия апа. Әлфия апа Шәмсетдиновага сезне бирәбез. О, язучы. Шигырьләр язам инде берсе. Мен Иске Суксу авылыннан, ананда Тылымбайда инде мен Тылымбай келене Иске Суксуда туганмын. Авызым кепте, синеп булырмы юкмы? Безнең Татарстан колхозыбыз Суксуда 2 Ленин орденлы колхозы. В общем, безнең Суксубыз бик зур, бездә 6 мәчет, даже буадан да күбрәк икән бездә мәчеттә. Вот бик динле авыл, Аллаһка шөкер, әлхәмдүлилләһ раббил аләмин. Вот мен сезгә үзем турында сөйләп тормыйм, шигырьләрымнан сөйләгән чаңларсыз. 50 ел икән, бүген бер машинада 6 килдек бүген без. Вот и мен әйтәм 40 елдан да дим. Минем иптәшем әйтә Җәүһәрия, минем классташым, күршем, хәзердә күршем. Бергә уйнап үскән. Нинди 40 ел булсын, 50 ел дир. Оказывается, 50 ел 74-нче елда килгән идем мен монда. Саны да белми башлаган. Иске суык суым. Туган авылым, иске суык суым. Синдә калган тәүге эзләрем. Иң беренче тапкыр назлап әйткән, әттә, әннә дигән сүзләрем. Синдә җан тәнемә дәва алам. Синдә барысы да искиткеч. Сиңа кайтсам үземдә тоямын, игелекле илаһи бер көч. Иркәләнәм, назланам мин синдә. Китмәгәндә сыман кай вакыт, искән җылы җилләреңә кадәр. Сагынып кайтам сиңа һәр вакыт. Бөтен дөнья буйлап таралыштык. Егетләрең синең, кызларың. Юксынамын дус туганнарымны. Сыкрап куя күңел кылларым. Кылагымда чыңлый бала чакның, мәктәп елларымның җырлары. Күз алдымда килә елга таулар, сары алтын иген кырлары. Искә төшә кич утырып җырлап, каршы алган алсу таңнарым. Кара туфрагың да якын миңа, инеш буендагы талларым. Һәр кемнең дә йөрәк түрендәдер. Туган авыл, яшьлек чырлары, сабый чактан күңелләргә сиңгән татарымның моңлы җырлары. Кычак җәеп каршы ала һәр чак, һәммәбезне туган авылы. Онытмыйк без кендек каны тамган, тәүге эзләр калган авылны. Мин ашкынып тагын кайтып киләм. Таулы буа ягым, авылым, сабан туйлар җиткән матур чаклар, каршы ала буа аланым, каршы ала туган авылым. Татарларны белмәгез. Каягына барсаң да, теге асыбын, хәзер алай түгел, хәзер теге Фәрит Гыйбатдинов бар иде, ул җәннәттә булсын. Урмайда. Бер Казанга кайтам да инде минем дуслар әйтәләр. Татарча сөйлә инде, татарча сөйлә. Мен инде теге тырышып татарча сөйләм инде. Хәзер Фәрит килгәндә син нәрсәдер чыкылдап йөрисең ди. Син нәрсәдә алайдыр эшлисең ди. Алар бит инде мишәр ансамбле гел чыкылдап йөриләр.
И шунда мен ашундай ыят болып кеткен еді. Үтлерстен де. Вот біз енді мешер болып туған екенде, Фәритнің сөздері. Біздер мешер болып өлерге дейішті. Орынна жәннетлерде болсын, бик әйбәт кішейді. Кішілер білейді. Фәритні. Бұл Айдар Файза Рахманов. Білесіз енді барыңызда шунарға әйткен сөздер. Мишерлер, жырлы әріге барған едік. Геннас Шайфи заман бите, Әлфия Выручай жырлы әріге келігіз, бірнеше кіші жиып кел. Мен машинадан шығып барам, сіңілерімде Қозанда. Мәтем Геннас, мен бит Қозанда. Ну, ярар, көйден де болмады, анлар ойлайым, мәтем, ну, Выручай титерге керек бет енді. Зван титтім жүмнікілерге мұнда шылқыға кішілер таптым, и біз кеттік жырлы әріге. Мен қойттым шул күнне, ирте білен қойттым, кеч білен тағын шығып кеттік біз. И шонда Айдар Файза Рахманов индеген, вот шылқыдан келген мишерлер, шылқыдан келген мишерлер де. Шыларға вот ауыз açып бір сөз әйтек олсам, сен мишерсің делер өзіме. Мишер, әмме татармын дейм, әңгәмәдәшімнің сөзіне. Ruslar mena tatar kıdı. Bilmeyalar Nijgar, Kozan'ı. Tatarlarga mişer bulsam da men, Ruslarga çista tatarkı. Mişer bırını bilen bız dişer. Kalıpta bir şunday eğitim var. Mişer digeç, min de şunu aytem. Anlarsız mı iken siz dostlar? Bizni Tatar deyip atap girtken bütün dünya elegelikten. Enigesin hazır üzerimiz Kürsətəbiz tirli millətten. Penza, Nijgar, elle buamı? Bir kimde de ayrım görmeyiz. Mişerligim bilen gururlanan Tatarlarını hiç de bölmeyiz. Tağınanlarsın söylemini. Aferin yapalım. Malak. Soğsuğun tağın kişileri var mı? Mine ben özüm soğsuğa, kiçkine vakitte soğsuğa birinci tapkır var. Birinci güne tügülünde. Vay deydi. Jeysayan yeridireyim, benim onda opayışım. Feride Ayzetullah okutuşu. Şolayım, ben ne ol benim apam. Ne, böyle koya var, ellerini dikişmekte olursun, ellerini de sülü başlasın. Benim apam ol, zaslуженный okutuşu, şvay bit. Tağın var mı? Tağın sili тұрған. Ey biz soğsuğa barğaç singilem bilen indi. Bizne kişkine vaxtda şvay oturmağa baralar şvay soğsuğa. Ey andan qaytqaş dilavılarını başqa şey söyleşiler bitinler. Şille degen sözleri var yalarını. Şille gerekse gerekmese jul sözünü kuşup söyleşilir biz. Nerse anlatqan da indi o hatırlamın da men hazırаны. Indi ondan gitken yoktu. Edegiz aracamağa soğsuğdan tağın kişiler var mı? Nindi sözleriniz var, nindi жылы sözleriniz. Ede canım. Жырлаушылар, может, бейсіңіз келеді, ей? Біздің бейу келер де бар. Айда бақа бей. Бүтініміз біргелешіп, онларсын бірге бейміз. Башқа олар бей. Devam ederiz hürmetli dostlar. Tağın bir big motor jırtınma öte güzeli. Naila boysun koyak. Sahne gibi stürüne. Kambrot kızı. Leysel Nizmetdinova Mayzin? Nizmetdinova Şarafuddinova şakıram. Sağın o degan jırны işittirip gidesin için. Hayırlı kech, hürmetli milletdoshlar, yoktoshlar. Sağın o degan jirmi Kamburutdan biz endi Naila apalar, Landush apalar, Elmira apalar, biz iki tuğanlar. Ruzina apalar bizim bundalar. Bizde büyük dağlar var, dağ astında tallar var. Talda yaprak minde sağını, sizden indi haller var. Talda yaprak bizde sağını, sizden indi haller var.
Doğan üsken illerine ömür kişersen yine. Doğan üsken illerine ömür kişersen yine. Biz rahmet sizge, Alsoba biz rahmet yaşken çıramanız için. Taş kişçu. Kamburot kızı. Mene şunda talantılar gına bizde kamburot'ta между прочим. İkinci taş kişi. Cemaat bu oyunda iki taş kişi iken bilesizmi son? Bugünkü kadar bilmediriyiz mi? Bizdeki kamburot'tan yan tuğan, boynistan, kırak sadak degen yaklardan. Şol yaklardan. Tağın bir taş kişi var bitinde, değil mi? Ansın indi tege apaslarga yakın bulgaç tatarlar dip yürteler. Bizni indi mişerler diler. Haydi güzel şu tatar taş kişiyle tağın bir Şeyhullah. Әлі кетерге жиынмайсыз бе дейме? Бүгін бітері суббота, ертеге ешқай түгіл. Отыр
Barırız. Armadı kızma. Menen hazır bütünüzü jırlatıp alayım. Menen hazır mende kartışkalar var. Şundan birini tartıp alasınız da jırının başı. Şunu siz başlıyorsunuz, kolganınız al devam ede. Hazır birinci davay. Siz jırlay başlıyorsunuz. Mende jır. Tanrım kaderli kişileri. Babalatı. Bir kuplet. Kile, ile, sile, sile. Yuva, şeşkere, sibere. Akbulen, sabulen, iste kalsın. Kazandım kaderle dişlere. Akbulen, sabulen, iste kalsın. Kazandım kaderle dişlere. Молодцы, Альфия. Давай, так, İndiyeceğim. Sağınam dostlar ilkeyine. Sağlam dostlar, sağlam dostlar, sağlam dostlar, Sepsiva oldu bu bizden. Jırşığız. Bütün kini şu oram kine jırlasak çığa. Evet, siz nerede? Sözlerin göre özünüz buraya çıkarız şunda ekspromtom. Дальше. Bilirsin mi? Şayhullavi, iyi. Давай, bunda şak. Diyeceğim. Tatarstan tanları. Ay, tat. Ne diyeceksin bu? Bir güne. Yok, otur. İdil yarlar, narurlar siler, matur bilir, onlar bizde kal. Tam şiirlerle dua ver bir gencirem Tatarstan. İki stopur kavatlarımız yemin. Tunci. Oldu işte. Bir minutka ver, gene bir şey vermez. Sağıştan ermegen yanıma Yağmurluk var aşıktır yaşta yıkarsın Sağıştan ermegen yanıma Diksini ezdimin Bir kuplet kına, bir kuplet kına. Bedenine yuvarsan düşlerine Diksini ezdimin
Havalarda uçan kuşlar kebek, yarsı kanat kağılan. Ну, гармончи, молодец. Profesyonel çıktım da. Natton Minch. Tomorrow'la bizenger yollu güzel. Tomorrow'la bizenger yollu güzel. Poyuz çaba. Yaman tepiye giren koyun mermi mataba. Bağır yılan bir masum kırlar aşağıda. Adam ile yanar uşak bulabın kere. Bağır yılan bir masum kırlar aşağıda. Adam ile yanar uşak bulabın kere. Arıqı poyuz doğdurları uşaq. Doğan iləm güzel şirin minen azlap bara. Kimi bulmayın anlarlar aşağıda. Adam ile yanar uşak bulabın kere. Kimi bulmayın anlarlar aşağıda. Adam ile yanar uşak bulabın kere. Rahmet. O kadar gittik. Kos kanatı. Aferin. Dağıtım ne falan. Bitti mi? Yok hadi. Koy. Давай, koyasın. İşte ne? Aslında başında bitmiş. Hazır deriz. Al ne? Qaytu алы yoldan yoga gitken çakta. Miras. Алы yoldan yoga gitken çakta. Молодцы. Kimde kaldı canım? Dağın kimde kaldı? Şimdi? Oh, yaz da sayri, kız da sayri.
Нұрлаттан. Нұрлат болар инне. Bittimi? Молодцы! Ай, молодцы, Менә Разия. хәзер сүзне безнең кунагыбызга бирәм. Хәерле көн, иптәшләр, дуслар. Мин үзем Нурлат районыннан. Бу аныкы түгел, но сездә Нурлат авылы бар. Шуңа күрә мин үземне сезнең ятныкы дип уйлыйм. Аннары мине Шерзәр Муртазин белә безнең иҗатташ дуслар. Минем күп кенә шигырьләрдә ул дистәләп җырлар язды. Безнең җырларны популяр җырчылар башкара. Шуңа күрә инде мин үземне дә яртылаш бу районнан дип уйлыйм. Минем исем-фамилиям Зая Нури Әхмәтова. Менә шушы сезнең район кешеләре миңа бик ошады. Районыгыз бик көчле, күп җырчылар, талантлылар, талантка бай кешеләр яши. Шуңа күрә үзең турында беләсең, кисә күршедән сорадылар бит. Шуңа күрә мин чит кеше бик ошады, бик молодцы, афәрин диясе килә. Шуңа күрә үзенең Мәскәү татарлары дигән бер шигыремне укыясым килә. Без татарлар Мәскәүдә яшибез. Мәскәү татарлары дибез үзебезне. Үзебез һәрчак сагынабыз ерак калган туган җиребезне. Җыр ишетсәк, күңел моңга тула. Изгәләнә йөрәк шашып-шашып. Хисләр белән бетерелеп, хатирәләр кинәт чыга ташып. Әткәй янкәй янда туган йөз, әби бабаемның назлары. Бала чаклар уза күз алдыннан, туган якның сихри моңнары. Без татарлар, Мәскәү татарлары, үз милләтебезнең йөзен аклап яшибез Мәскәүдә, яшибез герләшеп башкалада, динебезне, телебезне саклап. Җыелышып бәйрәм уздырабыз, пешерәбез тәмле ашларны. Без татарлар дип яшибез без, бөек тотып горур башларны. Рәхмәт кунагыбызга, бик зур рәхмәт. Нурлат, буадан ерак түгел инде ул, конечно. Каманың мәгать минем бер табышмак бар. Урманга бар бай, кырга бай, жүләргә бай. Кайса ул? Зинһар, күңелегезгә авыр алмагыз. Хөрмәтле дуслар, тагын бер бек матур җырыбыз калды әле безнең сезнең белән тыңлап китә торган. Регина Мөдәрисованы чакырабыз. Сәхнәбез түренә. Әйдә балакаем. Көчле итеп алкышлар белән каршылабыз. Регина Мөдәрисова. Кошылып җырлыйбыз. Әйдәгез. Минус соққысы бармы ул? Весна деген җырны алдан бирдегезме? Бір-ике генә минут көтәбез, яме?
Bizini kuşatıp kalagat deyip duruşabız. Jiyilgan deyip. Bu bizning Suqsu qizi. Şöyle mi deymi? Suqsular. Tanışsınız mı? В небе луна, самая главная тайна есть у меня одна. Синее море, а над волной свет неземной. Может, узнаю я скоро, что это вдруг со мной. Улетели белые метели, почему же мне ночью не до сна? С тобой знакомы 2 недели, что же ты со мной делаешь, весна? Что же ты? Чистое, чистое небо, солнце в руках, льется река. Все расскажу я тебе, но вот только не знаю как. Тихая песня случайно будет слышна возле окна. Самая главная тайна есть у меня одна. Улетели белые метели, почему же мне ночью не до сна? Мы с тобой знакомы 2 недели, что же ты со мной делаешь, весна? Улетели белые метели, почему же мне ночью не до сна? Мы с тобой знакомы 2 недели, что же ты со мной делаешь, весна? Что же ты? Улетели белые метели, почему же мне ночью не до сна? Мы с тобой знакомы 2 недели, что же ты со мной делаешь, весна? Что же ты? Браво! Спасибо! Зор рахмет! Молодец балақайым! Регина Мөнәрисова болды бұл. Суқсулан шығышы. Келесі ұшырашуда татарша жүрмін деп айтты. Шулай ме? Бик зор рахмет! Суқсуларға тағын девам етіп, тағын бір сөз береміз әлі. Кім? Әлфия апа. İkinci şurada татарша жырлайышак. Benim hafta tırmanlar suları cevabı da sıraylar şunlara göre bir tavşan getirmiyorum mu bilmem. Bu benim üzüm yazılan bu sözleri de kıyıda özümlüke Sirine Zaynuddin olacak. İsen çapta paytat kırşık. Anlatmayıp biz etiyenilerini, ağlar bizni sağınıp yaşiler. Sağınıları şikten aşka da bir, kaytığızı divalar deşmiler. Meşakkatli hazır bu dünyalar, işleri köp diye baklılar.
balalarım sılanırlar deyip temli rızıkların saklılar. Meşakkatli hazır bu dünyalar, eşleri küp diye vaklılar. Balalarım sılanırlar deyip temli rızıkların saklılar. Yalgızları alar tuğan cirde, tarmış arbalarını tartalar. Yüzlerini de biz ne sağınudan, jırjırtlar kinde ortalar. Eğer bizge hasret dile kalsa, yüreklerini tarsına. Halsizlenip canı sızlasa da, tüze alar tüze barsına. Küttürmük biz etiyenilerine, kenarından kenler sanatıp, bir terezden bir terezge küçüp, kete alar bizine can atıp. İsen çakta kaytıp güreşik biz, bir güreşüze bir gemer. Nigesin yaşırak koymadık deyip, sanından bir tüze gezer. Nigesin yaşırak koymadık deyip, sanından bir tüze gezer. Büyük mermer üzerinde bulunur. Evet. Hürmetli dostlar. Erege işraşuğumuz ahırgısı bulmasın edi şulay bit. İsenlik. Eyte turgan sözler var. Tuplap turabız. Şuşu jırdansın, şuşunda rahim etesiz. Qaysı avuldan, qaysı yoqdan ekenigizni aytasiz, hem o'zingizning o'y fikrlaringizni jetkirsiz. Yeme, haydagiz birgalab jilab olamiz. Şeşkat'tan Nuriye'nin sistrası var mı bunda? Ana Damiri Ezlisi'nin dvoyortne sistran. Sağınasan mı degan jırni tamam bitamiz haydagiz birgalab. Sözlerin sizge birdir, pожалуйста, barımız bir geçirleyip. Sağınasandır deb atalay ekan. Sizdeki kızı Kurban yavrum, kurban avlan dile.
балдарым, якташларым, бүгінгі кешен шуның хәтле борчылып, шундай әзірленіп жүрдік күрсәгізге. Бұл олсу турында тағын бір-екі сөз генә. Инде аны мақтанлар, он көз генә тимәсін. Субханалла деп қарағыз, кеткенде түкіріп кетерсіз, жеме? Күндегенде түкірсем де жарый. Хотя ол эт қойышына әймені біткен, ана көз тимей. Өз кіші, міне шулай ватан пәрварын, халқы үшін, яқташлары үшін жан атып, үтіліп, бүтіп, тіріліп, тағын бір қат. Енді мен ауырғаш, мені көп лечить етті көрсәгізге, еме? Екі күн. Шыңа көре, шынлап тұрып, шындай ватан пәрвар, шындай яқташларыбыз болғанда, әлі біздің ұшырашуларыбыз ақырғысы болмас. Шулай бит, хөрмәтле дуслар. Олы рәхмәтләребезне шушы ханымға жеткірегелі. Алсу Фәтхуллина! Шын-шынлап мына бош рәхмәтімді айтам. Молодец. Һәм хөрмәтле әле 2 минутқа сауыр итегез. Тағын бір кіші белән таныштырып үтим әле. Жоқ, ана микрофон ләккәндә әйтеп карыйм. Қалай Жәмәгать, менә мен барыбір Аллаға шүкір рәхмәт сізге. Шундай тулы, кішкене зал болса да, тулы деп ойлаймын енді. Бик қатып переживайттым, кіші келмес деп. Менә Аллах биллаларым білән әйтәм, зин қарашы. Жеден ес кішіге 2 ай бойы шалтыраттым. Менә шунда шалтыратқанда, бітінісі шундай да менә матур иттереп сөйләштеләр, татарча сөйләштеләр, минем белән рәхмәт алырга барсына да. Әмма менә күрәсез, жартысы гына килде. Вот нәсеш җитергә аларны. Әйе, шуның өчен менә бик килүчеләр дә менә башка районнар килмәүчеләр, килергә теләүчеләр булды. Берәү әйтә, мен Ульяннан да килсәм жарыймы ди. Мен әйтәм, Ульян жаганнан ди. Каясым әйтәм, жиракмы дим, Буадан дим дә. Инде ди, гел Буаны узып җирибез ди. Жарыр әйтәм, Буаны узгач булган инде килегез. Анда паспортларын тикшереп кертмиләр дим. Андан соң инде монда җәмәгать Буалар гына түгелдер инде. Әйе, әйтелгән буенча, монда Буаның базарында булган кеше дә бардыр. Монда Буаның гостиницада кунганы бардыр. Буаны узып йөрүчеләр дә бардыр. Аларга да аерым рәхмәтемне әйтәсем килә. Барыбер бер чорт инде авыл бер милләт татарлар без. Менә шушы бу очрашуны ник менә бу бик күп кырлы бу очрашу җәмәгать. Бат әзгенә сөйлим дигәнем. Менә бу жаққа қарағыз әле, бу жаққа қарағыз. Үзегезнең күршеләрегезгә. Менә танышыгыз җәмәгать вовремя может кыдашалар булып куярсыз. Менә бер жагы шуннан яхшы. Икенчедән менә буаларны күрүгә нитра инде. Икенче Сабан туйда матуррак бетерегезне. Запоминайте итеп калыгыз инде. Сабан туйда, татарлар, буалар килә дип кышаклашыгыз. Менә җәмәгать шуның өчен бит инде ул. Үзебезнең менә буаларны бик мактадылар бит инде бит бүген. Әйе. Шуңа күрә нинди әйе, әле монда менә җәмәгать без хәзер менә кызлар басып җырладык бит. Булар татар йортында бу артист түгел инде без. Без җәмәгать шуны да әйтәсем килә. Менә әйтим әле. Без артистлар түгел. Акчага эшләмибез без. Менә тагын бер кат әйтим әле. Шундый сораулар булгалады. Без как будто бу вечерны оештырабыз да, коммерческий дип әйтүчеләр дә булды. Как будто без моннан акча кирәп алабыз дип әйтүчеләр дә булды. Аннан соң менә Рафигыбыз килде. Рафиг безнең универсал. Ул Нишәр егете. Нижгар егете, ул безнең универсал. Без бик дус яшибез. Ул безгә, без анарга, менә анарга бик зур рәхмәт. Җәмәгать бу аппаратураны белешкән идем, 25 мең сорадылар. Каян алам инде мин ул акчаны? Рафик кушка килде. Икенче җегетебез Рафис, Саба егете Казан дибинде. Менә ул бушка килде. Әйе, Робертыбыз бушка килде. Нинди ул бит инде, аны бит инде.
Ничек ия алмай чаштырарга керек шундай егетне, например, килергә би. Бер сүзсез риза булды. Менә безнең кызларыбыз Найла Ахмаевага бик зур рәхмәтемне әйтәсем килә. Менә ул йомшак кына сөйли, бөтен вопросны решать итеп торды. Менә рәхмәт бик зур. Аннары ниме авылдашым Фирдәвис апага, ул укытучы инде. Менә минем ул правый рукада, левый рукада булды. Тынгым бердә шалтыратамды, аның бөтен киңәшем аның белән киңәшләштем. Инде менә Ландыш, Тәнзилә, тaqmaya барсы. Bu rayonlara. Жоқ, татар йортында җырлаучыларны әйтәсем килә. Менә алар инде ничек дип әйтәм, аларга да бик зур рәхмәтемне, авырсалар да килделәр. Ничек булса да, менә шунда гына аңладым җәмәгать. Нинди буаларның җөрәкләре менә буалар өчен менә уткара суга да кергә ризалар. Мин шуларны аңладым. Менә андый буада гына шундый кешеләр туа дип нәтиҗә ясадым. Яшәсен буалылар, Сабан туенда очрашабыз, аннары тагын да. Рәхмәт сезгә бик зур. Бик зур рәхмәт. Менә сүз байлыгым юк, минем дигән бала ул аңа сүз бирә башлагач. Ни хәл сөйләде 2 минут, 3 минут. Таныштан битме? Хәерле кич, тамашачылар. Мин үзем актаныш ягыннан, мин Алсуны хәзер 1 ел беләм. И Ульяновскидан Наилне минем алар туганнар кебекләр. Ульяновский дип әйттем дә Наилне, ул буа булып чыкты да. Буа булып чыкты ни. Яра. Бик зур итеп рәхмәт. Мин Красногорский районнан татар дөньясыннан. Оештыру эшләре бик авыр. Мин көнләшү белән сездән көнләшәмен. Актанышлар юк бит монда. Каян аласың аларны? Алар Мәскәүне яратмыйлар дип беләсең. Без Актанышта. Bizdə позвонить etsəm табасың. Табасың диye. Алсу әйтә мин сиңа 100 татарны табам. Красногорскийда татарлар бик күп. Оештырырга тырышабыз. Җитәкчеләр булышырлар, алсулар, наилләр булышырлар дип уйлыйм, потому что һәр вакыт бесплатно уйнап биеп, сабан туй үткәрдек. Бүген дә туган якта булган кебек җырлар, бию биеп сезнең белән бергә булдым. Сәламәт булыгыз. Ышрашырга язсын. Мен bir-iki söz etip gideyim hele. Adı mında narlatlar da, kaybaşlar da, soğuksalarına etip böyle. Bizden uylanıp geldim. Men Qoyindiq degan avulda, bu rayonda Qoyindiq degan avul ismini eshitganingiz bormi? Xayrli kunlar, hurmatli bolalar, men uylanib ko'lanib keldim. Sizlardan deyip, qonaqlar, Мәскәүлеләр, eng birinchi elga shirashunlar, bayramlar uyushtirib, bizni bir rayondan chiqib, boshqalarimizdagi bir kishilashlarni chaqirgan, birga yig'an uyushtiruvchilarga, Alsuga bek zo'r rahmatimni bildirasam kelyapti. Men bu rayonda Qoyindiq avuli qizi, Qoyindiq avulida tug'ib, bugungi kunda Мәскәүдә yashovchi yigit qizlar, opa-obilar, abi-bobolar bek ko'p. Mana shu yerga ko'p kishi kela olmaganlar, конечно, biz bunda bir 3-4 gina kishi. Biz bunda 5 opa-singil yashaymiz. Мәскәүдә barimiz. Nechamiz keldi? Bugun 4timiz keldi. Birini opalarim, singillerim bo'lsa, mana ikki. Qaytib ketdik kichkina bola bilan. Qoyindiq avli bu rayonning avullar orasida o'zining motor tabiati bilan ayrilib turadi. Jay jitsa avulimiz tira-yoqda yashovchilarning jilakli olamlari, gumbali o'rmonlari, shiltirab oqqan chishmalari bilan o'zini tortib turadi. Qoyindiq eldan zo'r avul tugul. Hali zo'r endi olanda 200 yilda hozirda eski kishi bormi ekanida turishdi. Jaykini no'girli, butun kishi qayta o'zi. Ammo zo'r kishilar chiqqan, fen ishçileri, vrachlar, o'qituvchilar,
инженерлар, илебезнең төрле тармакларында җитәкче булып эшләүчеләр чыккан. Әмма хикмәт югары урында, югары белем ала белән түгел, ул нигә шул кешеләр, mana югары урында эшләүчеләр барысы да авылыбызны тотып торалар дөресен әйткән чагында. Эшчәннәр, авылым уртасында шелтәләгән чишмә, балалар мәйданчыгы, аннан соң шишмә буйларында бөтен мөмкинлеге булган ял итү урыннары, алма бакчасын утырттылар, жаңа һәйкәлләр куйдылар. Ераклардан күренеп торган каенлык дип язган зур Буинский язган бит әле, нәкъ шулай иттереп безнең авылга да каенлык дип зур иттереп яздырып куйдылар шул менә орында эшләүчеләр. Һәр бәйрәм чарасы югары дәрәҗәдә үткәрелә. Читтә яшәүчеләр авылыбызда булган һәр яңалыктан хәбәрдар. Мөмкин булу белән туган якка ашкынабыз икән димәк, анда безне көтәләр. Җырга, манга остада авылдашларыбыз Рамилә, Хәбибуллиннар, Инзар Гыйлметдинов белән чын күңелдән горурланабыз. Аларны зур сәхнәләрдә күрербез дип өметләнәбез. Җир әйткәндә без авылдашларыбызны яратабыз, хөрмәт итәбез. Авылдашларыбызны яңа үрләр яулауына, зур уңышларга ирешүләренә ышанабыз. Рәхмәт очрашуга килүчеләргә, татлы мизгелләр бүләк итүчеләргә, авылым турындагы фикерләремне җиткерергә мөмкинчелек бирүчеләргә. Бик зур рәхмәт. Күңелегездә калмасын, бөтенесен әйтеп бетереп китерсез шунда, яме. Хөрмәтле дуслар, бер генә минут, яме. Барыбызга да олы рәхмәтләребезне әйтәм. Хөрмәтле дуслар, менә бу кичә безнең башыннан ахырына кадәр шушы пульт артында бер дә күренмичә, үзен күрсәтмичә утырган егетебез турында ике генә сүз әйтеп китмичә мөмкин түгел, чөнки ул безнең халыкара конкурслар лауреаты. Бөтенебезне барлык җырчыларны оештырып, туплап йөргән егетебез, чыпшын, ватанпәрвәр. Әлбәттә, бу кешесе түгел ул, но шулайдан бишәр Сиргач якларыннан. Рафик Валитов. Хөрмәтле дуслар, кичте алкышлар аңа. Бик зур рәхмәтебезне белдерәбез. Рафик абый, ул рәхмәт сиңа. Аңа сүз бирегез. Аңа бер генә номер бирегез инде, пожалуйста. Бик матур җырчы ул безнең. Менә исәнләрмесез бу алалар. Чынлап та менә Әнвәр Умаров әйтте инде, бездә монда күп чаралар үткәрелә. Минем үзем татар мәдәниятында 12-13 еллар элек, Аллага шөкер, менә бик мактадылар да инде, сөйләгәндә калдырмадылар ахырсы. Чынлап та менә безгә дә бу пример булыр. Нижгар татарларны да шусы шатландыра. Безнең Мәскәү мәдәният йортында biz менә Әлфиянең шигырында әйтмешли, татарларны без белмибез. Монда Казан татарларымы, Кырым татарларымы, башкортлармы, Пенза татарларымы барыбыз да монда бер тигез, Аллага шөкер, бер-беребезне белмибез, бер-беребезгә ярдәм белән. Вот, Алсу турында инде аерым күп сөйләнде. Алсу менә татар мәдәниятына килеп, ул үзенең тапты направлениесен шулай әйтегенде. Аны менә концертлары да, ниндидер үткәргән спектакльләрдә бик кызык, бик матур, тулы заллар җыя, бик еш. Менә бүген дә бик тырышы, бик переживать ул күп кайгына карамасак та Алсу Казанда, Алсу Төмәндә, Алсу анда, Алсу монда, һәр вакыт Алсу. Ул безнең горурлыгыбыз. Менә шулай да анага саулык, сәламәтлек. Бүген менә шулай җыйган чыкканда менә хәмдәрбез. Ул безгә дә пример булды. Мин дә уйлап торам да инде безгә дә булды Алла бирсә сиргачларыннан. Көзгә табан инде татарларның чара керә булыр. Biz очрашабыз Аллага шөкер, уйлап Самадуллада чаршага бер насыйп итсен, шулар дус кына яшик, матур яшик, бергә булыйк. Менә безнең монда бик күп чаралар үткәрелә, тагын да әйтәм, иртәгә Алла бирсә, хуш Рамазан дигән, хуш хайрлы Рамазан дигән тематика белән концерт булачак, иртәгә сәгать 3-тә әйтеп иттеләр инде. Килегез, һәр вакытта ишекләр ачык, шатланып, бергәләшеп, утырып, җырлап, көлеп утырабыз. Инде кызлар әйтмәсә, берне була булса да җырлап та үткәрик инде. Әле инде. Булдырып булса, дөрес репетиция эшләп тормадым инде. Репетиция. Бии торганнымы? Бөтен Россия һәм халыкара конкурслар лауреаты, продюсер, иң оста артистларыбызның берсе Рафик Валитов. Биисе килгәннән чыгып бии ала. Хәзер бер генә минут алайса бии булса инде бии торганнымы? Киттек бит.
Hadi bitirgandan gitti alaysa. Hazır gitti. Hey! Çıkalım bir yerine kızlar. Hey! Yes! Yine utıları kırtına, yanana bürtüne, gidesim ve kalılırım, utıların kırtına, gidesim deyip kalırmam, gitmedim de yanmam, gitmektesin yanımam, dağılmasın canımam, gidesim deyip kalırmam, gitmedim de yanmam, gitmektesin yanımam, dağılmasın canımam. Hey, yes kızlar! Ay yaktısı yüzünde, karası yüzünde, gidesime bağlanırım, ağlısın ben yüzünde, gidesimi deyip sağınmam, gitmedim de yanmam, gitmektesin yanımdan, dağılmasın canımdan. Hey! Kırıklık kara tünlege, aralıkla kırgenge, yine kara tünlerde, aldırasın gidinlerge, gidesin gidip sağınmam, gitmedim de yanmam, gitmektesin yanımdan, dağılmasın canımdan, gidesin gidip sağınmam, gitmedim de yanmam, gitmektesin yanımdan, dağılmasın canımdan, gitmektesin yanımdan, dağılmasın canımdan. Gidesin gidip sağınmam, gitmedim de yanmam, gitmektesin yanımdan, dağılmasın canımdan, gitmektesin yanımdan, dağılmasın canımdan. Rahmet. Gitmeniz, pожалуйста, ишитмeyeceğimiz kim söz değilsinizler. Sözlerini teskile eğitimizler pожалуйста. Bana bitti, beni. Onlar zıplayamayın. Hürmetli avuldaşlarım, dostlarım, tuğanlarım, klastaşlarım, yaktaşlarım, şunday motor bizge yalıktırışlarga, barımızın isimlerinde patlaşuşularga, uyuşturuşularga, barısına da bek zor rahmet eylesin kiler. Dağın kilesi uçraşularga nasip olsun Kudayım. Bek motor yalıktık. Alkışlık arabağalarga barısına da rahmet eylesin. Yes! Hey!
Thank you.